Көрәшен халык бию айрым бер ритм һәм аңа гына хас хәрәкәтләр белән аерылып тора. Көрәшен сәдәсеннән килгән шулпа ансамбле вәкилләре аны махсус Айгөл балалар бакчасы сабылары өчен башкарды. Бу көрәшен халкының чабата бию дип атала. Бу элек-электән әби бабайлардан инде безгә күчеп килгән. Менә монда да наставниклар уже күренеп тора. Киенгәннәр нәкъ көрәшен күлмәкләре, киемнәре бик матур күренешләр белән күрсәтелә торган бәйрәмнәр менә хәзерге вакытта сөятки. Балалар бакчасында үткән чара дуслык фестиваленә әверелде. Кунакка Җавһар Калинушки шулпа ансамбльләре килгән иде. Алар балалар белән районда яшәүче төрле халыкларның йолаларын, җырларын һәм биюләрен белү буенча ярыштылар. Балалар нәрсә өйрәнгәннәрен дә күрсәтте. Иртә кергәч күзебезгә шундый матурлык ташланды, шундый әйбәт әкияттәге кебек. Бүгенге бәйрәм нәкъ әкият. Балалар берсеннән-берсе матур җырлыйлар, бийләр, бер дә оялып тормыйлар. Мы в Пестричимском районе все разные, и русские, и татары, и крещенные татары. И говорит о том, что мы дружно живем. У нас хоть и игры разные, и песни, и танцы, но все равно мы как бы единый коллектив. Уен формасында балалар святки һәм Нардуган бәйрәме турында белделәр. Әби бабайлары уйнаган уеннарны уйнадылар. И последний раз.